Сәлам, хөрмәтле дуслар һәм хөрмәтле тамашачылар. Сәлам. Бүген без шушы концертта ясадык күңелле генә сораштыру, Очраштыру. һәм күрештерү. Элек-электән килгән күркәм традициялар буенча концертларга тамашачылар яраткан җырчыларны алып киләләр. Төрле бүләкләр гадәттә була: чәчәк, яки пакет. Менә бүгенге тамашачыларыбыз үзләренең яраткан җырчыларына нәрсә алып килгән икән? Нәрсә алып килдегез менә? Помада, ключи, безделушки, пудреницы, календарики. Вещи, белье. Что еще? Ну все, наверное. Дор-кыяр, кәбестә. Запаска, очки, домкрат. Самые необходимые продукты. Кроме колбасы. Сметан, сет, күкәй, майонез. Тауық ите, бәкә ите, сыйыр ите. Замороженные овощи. Җырчылар тамашачылардан нәрсә көтә микән? Айваз, синеңчә ничек? Әйдә, үзләреннән сорыйк. Сез нәрсә көтәсез тамашачылардан? Футболка, трико, кеды, перчатка, спортивный тренажерга йөри торган. Булсын, фатир, машина, мәсәлән, мотоцикл. Менә минем мотоцикл хыял. Акча. Нәрсәгә акчага бит нәрсәне алып була, акча гына булса конвертта яхшы. Жаны тәне белән көч түккәч җырчы сәхнәдә, ул тизрәк кирип китә сәхнә артына. Һәм барлык тамашачыларны борчый әлеге сорау. Нәрсә эшләр микән шушы артистлар сәхнә артында? Табигатьтә йөреп, ченашилар, сөт бирәләр. Иссе булса, бер үрмәгә җыеп җыктылар. Жуналар, шабыналар. Ну, калганнарын әйтмим инде, кем нәрсә барса да була инде. Менә туз белән балны болгатып, үзеңә менә шулай иттереп ышкып утыралар. Начар кирләр чыксын да шундый әйберләр эшләр. Пиво эчәләр, балык ашыйлар, сөйләшәләр, җырлыйлар, сугышалар. И, конечно, пиво пьют. Бийләр, җырлыйлар, калганын дип калган сугышалар акытта. Бөтен бер җыр. Балык ашыйлар, сугышалар аннары исереп. Шәләр сугышалар. Алар дуслашалар. Кирип тишенәләр башта. Аннары җебеп утыралар. Җуналар инде, җуңгач пивнушкага баралар. Хөрмәтле дуслар, татар эстрадасының иң шәп алып баручылары, иң популяр алып баручылары без икәнен сез инде беләсез. Менә минем коллегам Айрат Ильясовны сурәтләп күрсәтегез әле. Аның турында сез нәрсә уйлыйсыз? Маймыл инде. Зур. Хатын кыз белән күп йөрүче, егет булыр миемчән. Минем уйлавымча 5 кыз белән җыри торган кеше. Татарча тормакка сәламәт убачы, зәгыйфрәк, акыл зәгыйфе киткәнрәк. Үзең генә яратып яшәүче, тәкъсимдә рәхмәт. Әйттермә күбәйтәләс хәзер. Күзләр янып тора бабникның. Менә тегендә монда карап, уңга. Аның бөтен нәрсәсе бар инде. Бөтен нәрсәсе бар аның. Бик күп әйберләр бар, машинасы да бар, ие да бар, дома да бар, квартирасы, бөтен нәрсәсе бардыр, бай, бөтен мужик. Зур борынлы, шляпасы кигән. Сакаллы, колпагы бар. Шортиктан башкаларының хәтле. Страшный. Кара шундый. Матур сүз сөйләшә торган, лапшына ушы яшит. Минем күз зур борынлы, зур колаклы, башы зур, гәүдәсе бәләкәй, куллары бәләкәй, аягы бәләкәй. Бик зур рәхмәт. Һәм инде минем коллегам Айваз турында ниләр уйлыйсыз микән сез? Нинди ул Айваз? Анысының борыны озын. Кызны искилеп тора, теләсәң пиргалистлары авып төнү ире юл урамнарда тегендә берләр, монда берләр. Үзенең кай барганын да белми. Зур күзле, җыллы, җонсыз. Кәкре аяклы, бер күзле, шүрәле кебек инде. Сакаллы, ямсыз кием кигән. Бик тәмле булмаган исле. Телләре бәйләнә, күзләре җабыла. Ну, исе бар инде, ничә бис булмасын. Исләре дә бар. Кәкре күзле,
Берсе мондый, берсе тегендей. Сакалга баткан üstlerinde şirkiler ışıp yürüyorlar. Ega qaytib kirmayinni kishilarin diskotekalarga yeri qizlar splayt ite. Qizlarni yangadan egab qayta kish bilan. Бүгінгі күнде татар эстрадасында жырчылар бик күп. Алар күннән-күн арта бара. Һәм әлбәттә аңлыйсыздыр инде, җырлап кына, сәхнәдә турып кына көн күреш өчен акча эшләү бик авыр. Шуңа күрә бәлки аларның икенче бизнесы бардыр. Сез ничек уйлыйсыз? Җырчыларның тагын нинди бизнеслары бар? Нинди бизнес бар? Кемдер инде подземкада басып тора, кемдер инде әйбер сата, кемдер монда белән эшли, кемдер алды, кемдер нәрсәләр эшли, акчашлауның бөтен төрлекләр бар. Ит сатып, Сөт сатып, хайван асрап, ничә дәсен. Бутылкасы жа металлолом җыеп, жа нәрсә тагын эшләп. Алар менә случайно гына хатын-кызлар ыргыткан кошелекларны табып, акчаларын алалар. Җыен юклар алтыннар табалар, йөзекләр, цепочкалар. Тагын инде берәр кайда барып, кул күтәреп торар, аннары барып акчалар. Билет сатып акча җыя. Алар акча эшләмиләр. Алар сыранып йөриләр инде шул. Бутылкалар җыеп, нитеп, аннан моннан әзгенә бирәләр, 10 тәңкә, 20 тәңкә җыеп бирәләр. Әлегә безнең сорауларыбыз тамам. Шушы урында сезнең белән сау булышырга мәҗбүрбез. Һәм инде шушы репортажны әзерләделәр сезгә Музыкаль Садыров, Каймак Ильясов, Айваз Музыкальный һәм Айрат Каймакин. Махсус музыкаль каймак өчен. Пока.